Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин, Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Бүген авыл хуҗалыгы тармагында кызу эш вакыты. Игенчеләр дем каплау, уҗым һәм күп еллык үлән тукландыру кебек мөһим эшләрне башлап җибәрде. Сишәмбе көнне Әйюпов крестьян фермер хуҗалыгы районда беренче ярдәм булып, сабан культуралары чәчүгә кереште. Әйюпов хуҗалыгында нигездә бодай һәм арпа егәләр. Узган ел ашлык базарында икмәккә бәяләрнең шактый күтәрелүе фермер хуҗалыгының да финанс хәлен яхшыртырга ярдәм иткән. Ашлык сатудан кергән акчаны техника алу, ындыр табагы хуҗалыгын ныгыту өчен тотканнар. Гомумән биредә соңгы елларда машина-трактор паркын яңарту тенденциясе күзәтелә. Быел менә бер Акрс 585 алабыз, Алла бирсә. Һәм бер Бюллер трактор алабыз. Роса реализиниктан инде. Тагылма коралларны менә Алла бирсә тракторлар кайту белән агромастерга чыгып инде. Заказ бирәбез шунда. Пассивный комплекска җир эшкәртүне. Чәчүлек материалны элиталы орлыклар хисабына яңартып тора Әйюповлар. Бүген ындыр табагында орлык инкрустациялау бара. Рөстәм Тахиров белән Владислав Дорофеев орлыкны фунгицид белән эшкәртә. Бер үк вакытта үсеш стимуляторы да кулланалар. Язгы культуралардан арпа 1100 гектар чәчәбез. Раушан көзге бодай чәчтек 800 гектар. 1000-нан артык тагын язгы бодай чәчәбез инде. Асыда яңа сорт кайтардык. Ульяновский 105 битен и када 113. Басуда исә кай тарафка күз салсаң да техника хәрәкәт итә. Җирдә дым булганда һәр агрочараны вакытында башкаруны максат итеп эшлиләр. Көздән эшкәртелгән басуларда Фәнис Ганиев агрегаты дым каплату белән мәшгуль. Рашат Низаметдинов культивация үткәрә. Быел язгы кырышларына бер 2 атна иртәрәк керештек инде, былтыр 27 апрельдә керсәк, быел 15 апрельдә башладык. Ирләр өлгереп бирә инде. Техникалар ремонтланган. Күлтиләнгән басуга Газинур Бәхтигараев агратор диск агрегаты белән арпа чәчүгә чыккан. Тәҗрибәле игенче көнгә 60-70 гектарда эш башкара икән. Дымы бар җирнең чәчәбез, бүген чәчәргә кирип киттек арпа. Көнне 60-70 гектар чәчелә инде Аллаһ. Әйбәт кенә эшләгәндә. Әйюпов хуҗалыгында ягулык майлау материалларында ашламаны да җитәрлек туплаганнар. 800 гектар мәйдан биләүче көзге бодай басуында уҗым тукландыру бара. Тәэсир итүче матдәдә исәпләгәндә 150 килограмм исәбеннән аммиак селитрысы кертәләр. Гомумән, хуҗалык игенчеләре кыр эшләрен кыска срокта сыйфат белән башкаруны максат итеп эшли. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бер атналык районның язгы кыр эшләренә әзерлеген махсус комиссия тикшергән иде. Белгечләр авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерүгә кагылышлы бер генә факторны да игътибарсыз калдырмады. Чарадан хәбәрчеләребез репортажы. Комиссия үзенең эшен Август Мөслим агрофермасының техника паркын караудан башлап җибәрде. Бирегә килеп керүгә бер мәл югалып каласың. Кая гына карама чит ил техникасы. Әнә Германиядә эшләнгән класс тракторлары. Аларның унысы чәчүдә катнашачак. Чәчкечләр, ашлама һәм гербицид кертү агрегатлары да чит ил компанияларында эшләнгән. Агроферма узган ел 700 миллион сумлык яңа техника сатып алган иде. Техника яңарту быел да дәвам итә. Быел шулай ук яңа класс техникасы берничә трактор кайтардык. Шулай ук Барго пассивный комплекслары кайта. Шулай ук кайта Вандерштат темпа дип аталган безнең пропашной сеялкалар. Уже быел алганда инде тоже 100 миллионлык техника кайта. Исламов крестьян фермер хуҗалыгы да югары җитештерүчән авыл хуҗалыгы техникасы белән коралланган. Хуҗалык җитәкчесе Илгиз Исламов иң элек комиссия членнарын игенчелек технологиясе белән таныштырды. Биредә трактор һәм тагылма кораллары ремонты төгәлләнгән, агрегатлар, механизаторлар белән тәэмин ителгән. 100% әзер, бөтен кешеләребез бар, ашламаларыбыз кайткан, агуларыбыз бар, соляркабыз 200 тоннага якын. Шуңа безнең әзерлек 100%. Белгечләр һәр кайда техника һәм тагылма коралларының кыр эшләренә әзерлек дәрәҗәсен, орлык хуҗалыгы торышын, ашлама, ягулык майлау материаллары белән тәэмин ителешне тикшерде. Хезмәтне саклау буенча таләпләрнең үтәлешенә дә игътибар ителде. Гомумән алганда, комиссия районда җаваплы компанияга әзерлекне яхшы дип бәяләде. Август Мөслимгә килгәндә ул күп игътибар итеп килә, менә теге елны да, бу елны да яңа техникалар ала.
энергонасыщенный, ол анда шираха захватный пассивный комплекслар, яңа тракторлар алып килә. Агромастер компаниясе да шулай ук үзенең яңа техникасы белән куллана. Быелга килгәндә дә ул пассивный комплексларын заводыннан үзенең заводына кертеп яңадан карап чыга. Аның барсында система контроля высевы куелган. Комиссия карауыннан соң урыннар түбәндәгечә билгеләнде. Беренче урында Август Муслим агрофермасы, икенчедә Исламов крестьян фермер хуҗалыгы һәм Туган як агрофермасы, Әюпов крестьян фермер хуҗалыгына 3нче урын бирелде. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Өмәләр үткәрү электән килгән матур традицияларның берсе. Узган атнаның җомга шимбә көннәрендә районыбызда оешкан төстә өмәләр үтте. Оешма предприятие хезмәткәрләре әлеге өмәләрдә бик теләп катнаштылар. Өмәдән соң урамнарыбыз чистарып матурайып калды. Мөслим урамнарына узган ел утыртылган агачларның төпләре йомшартылды, ашлама сибелде. Бу көннәрдә кооператив урамында 2 як тротуар буйлап һәм иске зиратта газон чәчү бара. Чисталык 2 айлы кысаларында мондый өмәләр алга таба да дәвам итәчәк. Рухи һәм әхлакый үсеш елы кысаларында авыл җирлекләрендә очрашулар дәвам итә. Аның чираттагысы Октябрь авыл җирлегендә үтте. Чорадан Әлфинур Нугманова репортажы. Нәрсә соң ул әхлак тәрбиясе? Әхлак сыйфатларын ничек булдырырга? Бу юнәлештә эшне нәрсәдән башларга? Җирлектәге Ландыш балалар бакчасы мөдире Гөлназ Ханнанова үз чыгышында әлеге сорауларга җавап бирде. Бу өлкәдәге проблемаларны барлап, аларны хәл итү юлларын күрсәтте. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова районның рухи әхлакый үсеш программасы белән таныштырды, аны тормышка ашыруда бергәләп эшләү кирәклеген ассызыклады. Очрашуда җирлек үзешчәннәре капка төбе күренешен күрсәтте. Халкыбызның милли уеннары, җыр биюләре белән үрелеп барган фольклор күренеш беркемне дә битараф калдырмагандыр. Капка төбенә кул эшләре тотып килгән апа киленнәр әхлаклы буын тәрбияләү серләре белән уртаклашты. Бу юнәлештә инде Октябрь җирлегендә дә шактый гына эшләр башкарылып килә хәзер. Мәсәлән, мәктәпләрдә балаларның чыгышлары бик күп. Аннан соң клубларда шактый эш башкарылды. Аннан мәчетебез җанланып китте. Бу юнәлештә киләчәктә дә эш барыр һәм бу районыбыз һәм авылыбыз өчен бик уңай йогынты ясар дип уйлыйм мин. Һәм инде балаларның яшь үзенчәлекләренә карап, оларда әхлак нормалары һәм җәмгыятьтә үз-үзеңне тоту кагыйдәләре формалаштырырга тырышабыз. Һәм әлбәттә, кичкенәдән үк балаларыбызны шушындый әхлаклылык кагыйдәләренә без буйсындырып үстерә алабыз икән, димәк алар безнең ышанычлы киләчәгебез булачак дигән сүз. Һөнәрле дә, гыйлемле дә, сәләтле дә буынның дәвамчылары булып үсеп килүче бакча балалары һәм укучылар да бик матур чыгыш күрсәтте ул көнне. Алар башкарган шигырь һәм җырларда да әдәплелек, туган якка мәхәббәт, табигатьне саклау темалары кызыл җеп булып сузылды. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Әхлак һәм рухи тәрбия елына багышланган чараларның чираттагысы Әмәкәй авыл җирлегендә үтте. Анда Фәридә Гайнетдинова да катнашты. Өлкәннәребез, бик күп кенә күренекле кешеләребез тарафыннан тәрбия гаиләдән башлана дигән сүзләрне бик еш ишетергә туры килә. Дөрестән дә, бала иң беренче адымын ясый башлаган кебек, иң беренче тәрбия кыйммәтләрен дә нәкъ менә гаиләдә, әти, әни, әби бабай тарафыннан ала. Әмәкәй авылында узган бер алманы 5кә бүләйек дип исемләнгән авыл бәйрәмендә дә шушы турыда баян ителде. Бәйрәмгә бик күп кунаклар, чит җирләрдә яшәүче әмәкәйлеләр кайткан иде. Шундыйларның берсе язучы Факил Сафин. Безнең әмәкәйләр кайда нәрсәләрне сынап куйлар. Алар инде гаиләләре исән-имин булсын, авылдагы туганнары, әти-әниләре исән-имин булсын, кайтып йөрсеннәр. Һәм инде менә шулай матур кичәләр үткәрәбез. Кичә барышында район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова районыбызда кабул ителгән рухи һәм әхлакый үсеш турындагы программа белән таныштырды. Бәйрәм барышында сәхнәгә Әмәкәй урта мәктәбен көмеш медальгә тәмамлаучылар чакырылды. Бәйрәмнең төп асылташлары булып җирлекнең үрнәк гаиләләре билгеләнде. 8 гаилә бу көнне үзара ярышты да, җырлашты да, төрле бәйгеләрдә көч тә сынашты.
Авыл халкы безнең бердәм, яраталар. Бездә үчлек, ачуланышу дигән әйбер юк. Бу кичә нык дәртләндерде дип уйлыйм инде авыл халкын. Бездә инде яшьләр бик аз бит инде шушы урта буын һәм өлкән буыннар калдык бит инде авылда. Барыбер якынайдык, дуслаштык тагында. Бер-беребезнең кул эшләрен күрдек, осталыкларын, балаларның нәрсәгә оста икәнлекләрен. Бу бик нык яхшы чара булды. Мондый чараны без алга таба икенче төрле итеп тә үткәрергә дип планлаштырабыз. Хисләр аеруча күп инде. Әйтеп бетерә торган түгел. Шул хәтле матур булды. Оештыручыларга зур рәхмәт. Бу бит гаиләләрне берләштерә. Яшьләрне, аларның хөрмәт итәргә өйрәтә бит инде бу, әйме. Аларның хезмәтләрен күрсәттеләр күбәйттереп. Зур рәхмәт. Тагын да күбрәк үткәрсеннәр. Бик матур булды. Менә бик сагындырган инде мондый чаралар оештыручыларга бик зур рәхмәт. Бик күп кунаклар кайткан. Күргәзмәләр оештырганнар. Менә инде шу оештыручыларга гомумән җирлектәге барлык мәгариф хезмәткәрләренә, культура хезмәткәрләренә һәр барса зур рәхмәт. Авыл бәйрәме авыл үзешчәннәре, район мәдәният йорты егетләре, Актанның шырайына Акбаз авылы үзешчәне Гөлдания Латыйпованың җырлары һәм әлбәттә инде гаиләләрнең чыгышлары белән үрелеп барды. Мәдәният йорты залында урнаштырылган күңелле мизгелләр фотостенды, оста куллар күргәзмәсе һәркемдә зур кызыксыну уятты. Бәйрәмне йомгаклап, район башлау урынбасары Азат Ахмаджанов рәхмәтен җиткерде. Киләчәктә дә менә авылыбызда үтә торган чараларны бердәм булып, матур итеп, бергә булып, матур итеп үткәргәсен, үзегезнең гаиләләрегезгә телисе килә. Зур сәламәтлек, һәр вакытта шулай бердәм булыгыз, балаларыгыз күп булсын, исән сау булсыннар, сау сәламәт булсыннар. 2 сәгатьтән артык дәвам иткән авыл бәйрәме бер тында узгандай тоелды. Чөнки бәйрәмдә авыл халкының бердәмлеге, дуслыгы аша бүгенге тормыштан канәгать булулары да, киләчәккә булган ышанычлары да күренә иде. Мондый ышаныч барында әмәкәйлеләрнең матур эшләргә, яхшы нәтиҗәләргә ирешәчәкләренә шик юк. Фәридә Гантинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мори бүләрдә әхлак тәрбиясе күңел хәзинәсе исемле чара үтте. Чараның төп кунаклары мәгариф ветераннары иде. Чара җыр биюләр белән үрелеп барды. Бәйрәмнән Римма Авзалова репортажы. Мәктәптә дә, төрле общественный эшләрдә дә, эшләгән вакытта да, өлкәннәргә дә, бөтенебездә без әхлаклы булырга тиеш. Бездән өлкәннәрдән балалар тәрбия ала. Ветераннар уку-укыту программасына карата үз мөнәсәбәтен белдерде. Бүгенге заман баласына билгеләмә бирде. Укытучының абруе төшү сәбәпләрен эзләде. Әхлак бит инде безнең тамырдан килә ул. Безнең гаиләдән килә һәм шушы программа нигезендә дә безнең инде үзебезнең ярдәм белән дә киләчәктә дә балаларыбыз гомумән җәмгыять тагын да әхлаклырак булыр дип ышанып каласы килә. Бу очрашуларда авыл җирлекләре бик тыгытып әзерләнәләр. Менә кайсы берләрендә инде безнең Нәүрүз бәйрәмнәре итеп үткәрелде. Безнең кайсы берләрендә буыннар очрашу итеп үткәрелде. Кайсыларында инде менә гөрүп-гадәтләребезне саклау буенча кич утырулар, кайбер авыл җирлекләрендә бик матур гаилә бәйрәмнәре үткәрелде. Татар, Мари, рус милләтләрен бер сәхнәгә җыйган бәйрәм күңелле үтте. Җыр биюләр дә тынып тормады. Милләтләр төрле булса да, тәрбия суллары бер шул. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Якташыбыз шагыйрь Харрас Аюповны мөслимлеләр бер дә онытмыйлар. Аның якты истәлегенә багышланган төрле чаралар, бәйгеләр әледән-әле уздырылып тора. Шундый чараларның берсе шагыйрьнең туган ягы, Иске Карамалы авылы мәдәният йортында үткәрелде. Узган ел әлеге мәдәният йортында Харрас Аюпов исемендәге шигырь язучылар бәйгесе узган иде. Быел исә биредә Харрас Аюпов исемендәге районара шигырь язучылар бәйге фестивале узды. Бәйге фестиваленең төп оештыручысы һәм башлап йөрүчесе авыл китапханәчесе Гөлназ Шәмси Маулиева. Безнең андый якташларыбызга Иске Карамалы авыл җирлеге бик бай. Шуңа күрә без аларның һәрберсе белән
айрым эшләп, әле Наил Әюпов кебек зур шәхесләребез бар. Һәр берсенә игътибар күрсәтәсебез килә. Менә бу ел мин инде бу фестивальгә грант эшләдем. Алладан теләп торам бу грантның отылуын һәм фестиваль грант откан очракта ел сайын традицион булып кирип китәр дип. Бәйге фестивальдә Харрас Әйіповның тормыш иптәше Лүзия Әйіпова, апалары Әлфия һәм Хакимә ханымнар, килене Рүзилә, оныгы һәм туганнары катнашты. Харрасымның шигърияте дә яши дип уйлыйм һаман. Аннан соң яшьләр, өлкәннәр дә менә шигырь укыдылар. Шигърият бетмәс. Алланың рәхмәте белән балаларга да шушындай ниндидер бер шигъриятка мәхәббәт уяту булып санала инде. Алып баручы менә Гөлназга мин бик зур рәхмәтле. Шундай зур мероприятие оештырып, төрле районнардан чакырган бит. Быелгы бәйге фестивальдә 400-тән артык шигырь язучы чыгыш ясады. Мәктәп укучыларыннан башлап, өлкән яшьтәге шигырь яратучыларга кадәр бар иде бәйгедә. Иң өлкән шигырь язучы булып Мөслимнән 74 яшьлек Рафис Хабибуллин билгеләнде. Хәтта күрше Сарман районыннан да бер төркем шигырь язучылар килгән иде. Әлбәттә, мин шигъриятне үзем бик тә яратам, шигырьләр укырга яратам. Безнең Сарман районыннан да бик күп шагыйрьләр, язучылар, галимнәр чыккан бит. Шуңа күрә менә күрше Мөслим районына килү ул безнең өчен бик файдалы чара булды. Мөслим районында да бик шигъри җанлы кешеләр яши икән. Харрас минем сугбакташым, авылдашым. Мин аның шигырьләрен бик яратам. Чөнки алар шул кадәр тирән мәгънәле, матур аһәңле һәм йөрәк җылысы белән сугарылганнар. Чыгыш ясаучыларга язучы Алиш исемендәге премия иясе Мөҗәһит Әхмәтҗанов җитәкчелегендәге мәртәбәле жюри бәя бирде. Бәйгенең җиңүчесе дип Мәтрәй авылыннан килгән шигырь язу остасы Синара Яббарова билгеләнде. Шулай ук бәйгедә 2-нче, 3-нче урыннарны алучылар, Кеше китә, Җыры кала һәм башка номинацияләрдә җиңүчеләр уңышлы чыгыш ясаучылар бүләкләнде. Призлы урыннарны алучыларга бәйгенең статуэткасы, дипломнар һәм әлеге чараны оештыручы Гөлназ Шәмси һәм Харрас Әйіповның бер туганнары Әлфия һәм Хакимә Әйіповалар, аның тормыш иптәше Лүзия ханым, килене Рүзилә әзерләгән бүләкләр тапшырылды. Бәйге фестивальдә катнашкан шигырь язучы райондашларыбызның күп булуы әле җирлегебездә Харрас Әйіповның дәвамчылары барлыгын ачык күрсәтте. Фәридә Гантинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мизгил яшьләр үзәгендә эшләүче яшьләр арасында Мөслим дахилары интеллектуаль күңел ачу уеннарының финалы узды. Анда 4 команда көч сынашты. Толырак алдагы сюжетта. Финалга Михайлов колледжлегенең Обана, яшь укытучыларның Олга командасы, балалар сәнгать мәктәбенең Шибәр кызлар һәм спорт мәктәбенең Акбарс командасы чыкты. Иң элек алар үзләре белән таныштырды. Мөслим дахилары интеллектуаль уены безнең 3 ел рәттән үткәрелеп бара. Бу ел инде безнең бу уенда 16 команда катнашты. Бүгенге көнне 10 апрель көнне инде безнең финал туры үтә. Бүген безнең абсолют чемпион билгеле булачак. Командалар WhatsApp-шики, сабый теле, кара тартма, капитаннар ярышы һәм караоке кебек сынаулар узды. Сораулар нигездә район тормышына кагылышлы иде. Инде бүгенге уеннары ул Мөслимдә игълан ителгән рухи әхлакый үсеш елына багышланган, шулай ук театр елына багышланган сораулар да бар. Без инде сәнгать мәктәбендә эшләүчеләр буларак театр елына багышлануына да бик шатбыз, чөнки әлеге тема соңгы вакытта бик сирәк яктыртыла. Монда инде без үзебезгә тагын өстәмә белемнәр беләбез. Сораулар кызыклары да бар, күңелләре дә бар, авырлары да бар. Но бөтенсенә дә отвечать итәргә тырышабыз. Шул уеннар кыен түгел, әйбәт. Әзерләнеп килсәң, тырышып уйнасаң, кыен түгел. Җиңүчеләр арасында иң көчлене билгеләү җиңел түгел, шулай да жюри үз карарын чыгарды. Сәнгать мәктәбе командасы 3нче урынны алды. Михайлов колледжлеге 2нче, спорт мәктәбе командасы 1нче урында. Яшь укытучыларның Алга командасы гран-прига лаек булды. Мөслим Дахи 2019 титулын яшь укытучылар командасы уенчысы Айдар Мөхәммәтов алды. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Балалар бакчаларында тәрбияләнүче сабыйлар һәм мәктәпләрдә белем алучы укучыларыбыз төрле бәйгеләрдә, фестивальләрдә даими катнашалар һәм чыгыш ясыйлар. Яшь бүреләр район фестивалендә алар һәр ел сайын көтеп алалар. Район мәдәният йортында әлеге фестивальнең гала концерты узды.
Бу көнне район мәдәният йортының кайсы гына ягына карасаң да, матур сәхнә киемнәре кигән балаларны очратырга мөмкин иде. Быелгы гала концертта 200-гә якын бала чыгыш ясады. 30 елга якын тарихы булган Яшьберләр район фестивалендә быел 5 зона турында 500-дән артык бала катнашты. Аллага шөкер, Мөслимдә сәләтле балалар күп дибез, аеруча бию сәнгате үсештә булып, безне сөендерә. Балаларны әзерләүче укытучылар, музыка җитәкчеләре һәм балалар үзләре дә әлеге фестивальдә бик теләп катнашалар. Үзләренең осталыкларын сынап карыйлар. Әлеге Яшьберләр район конкурсы һәр ел сайын үткәрелеп тора. Бу конкурста инде район, авыл балалары катнаша, детсадлардан, мәктәпләрдән катнашалар. Бик рәхмәтлебез бу конкурсны үткәргән өчен, чөнки әлеге конкурста 3 яшьтән алып балалар катнашалар. Аларның монда сәләтләре ачыла. Алар сәхнәдән курыкмаска өйрәнәләр. Без Мөслим лицейында укыйбыз. Анда без дәресләрдә җыр кружогына калабыз. Аны Заянова Лилия Рафисовна алып бара. Без җырларга бик яратабыз. Мин Ләйсән балалар бакчасына йөрим. Мин Яшьбергә катнашырга килдем. Мин җырларга яратам. Без конкурска Карлыгаш балалар бакчасына килдек. Без бүген 3 телдә җырлыйбыз һәм инструментларда уйныйбыз. Концерт башлануын хәбәр итеп, соңгы кыңгырау шалтырауга залда алма төшәр урында юк иде. Сәхнәдә чыгыш ясаган һәр башкаручыны тамашачылар көчле алкышлар белән хупладылар. Барлык катнашучыларга район мәдәният билегенең дипломнары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Фәридә Гаенкинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, бүгенге шулар реклама блогыннан соң сездән килгән котлау хатлары буенча төзелгән җырым сиңа бүләгем тапшыруын карый аласыз. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда сездән килгән котлау хатлары буенча төзелгән җырым сиңа бүләгем тапшыруы. Котлау хатлары белән сезне мин, Лилия Шәймиева, таныштырамын. Мөслим авылындагы мөр итүче, яраткан әтиебез Гыйльман Алимовка 27 апрельдә 70 яшь тула. Сөекле әтиебез, без сине ихлас күңелдән юбилеең белән тәбрик итәбез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын әйбәти. Кайгы хәсрәт күрмичә, һаман шулай безгә терәк булып яшәсәң иде. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләр әйтәбез. Син дөньядагы иң затлы, иң саваплы кешеләрнең берседер әти. Без сине шиксез хөрмәт әйтәбез, чын йөрәктән яратабыз. Озын гомер насыйп булсын сиңа. Әтиебез безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Төрле чакны әти күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Парлап канат кагу җиңелрәк, тормыш сезне ялгыз итмәсен. Бәхет чишмәләрегез тулып аксын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Иң изге теләкләр белән сине яратып, балаларың Гүзәл, Илдар, Илнур, Фәнүзә, Мансур, Ландыш. Аныкларың Тимер Булат, Әминә, Зәйнәп, Илгиз, Азамат, Камил, Лияна һәм Данияр дип төгәлләнә. Безгә килеп ирешкән котлау хаты. Гомер бәйрәмегез, 70 яшьлек юбилеегыз котлы мөбарәк булсын.
бала үстеріп, барсын кішейттің, мәрхәмәтлі сенің жүрегің. Инде ұнықларыны шушы зур тұрмышта бәхетлі иту бар тілегің. Қадірлі біздейіп, яратып қам сүйіп, сиңа бүгін бар біз рәхмәтлі. Саулық, сәләмәтлік, ұзын ғүмірлерді берсін Құдай бәхет рәхәтіні. Саулық, сәләмәтлік, ұзын ғүмірлерді берсін Құдай бәхет рәхәтіні. Тұрмыш ауырлығын тойып еңін әріңді, зарланмадың хиштә син ялғыш. Ешрақ қайтығыз дейп, хаман бізіні ойлап, yüzlərіңə düşməsin sağış. Qadirli bizliyib, yaratıp hem suyib, sina bugün bar biz rəhmətli. Sağlıq, sələmətlik, uzun ömürlərli, birsin Xuday bəxit rəxətini. Sağlıq, sələmətlik, uzun ömürlərini birsin Xuday bəxit rəxətini. Aman olu yolda, yol üstünde yaşap, sizmisin de uzak ömrün. Kayşan kaytasız deyip, üzülüp kütüp, sızlanmasın idi bağırın. Qadirli bizliyib, yaratıp hem suyib, sina bugün bar biz rəhmətli. Sağlıq, sələmətlik, uzun ömürlərini birsin Xuday bəxit rəxətini. Sağlıq, sələmətlik, uzun ömürlərini birsin Xuday bəxit rəxətini. Birsin Xuday bəxit rəxətini. Бүгін ғойлә бәйрәмнәрен, туған көннәрен белгіләп өтүче һәркемгә, йортларында булган күңелле мизгелләрнең дәвамлы булуын телибез. Озын гомер, сәламәтлек сезгә.